Сәлем дуслар. Без кая барабыз дип уйлыйсыз? Без бүген барабыз дөнья күләм татарча диктантка. Ул быел 9-нчы тапкыр уздырыла. Барыгызга да хәерле көн. Без бүген Казан Федераль университетының филология һәм мәдәниятләр багланышар институтында бүген безнең 9-нчы тапкыр бөтен дөнья татарча диктант акциясе узачак. Ул 3 көн безнең барачак. 8-е, 9-е, 10-е бөтен дөнья буенча төрле дөньяның почмакларында безнең мәйданчыклар оештырыла. Анда килеп катнаша аласыз, диктант яза аласыз. Һәм инде әгәр сезнең мөмкинчелегегез юк икән килергә, аны онлайн, телевизордан яки инде сайттан карап, язып, каләм белән безнең почтага җибәрә аласыз. Әлеге диктантта ничек катнашасыз? Инде үзенә нәрсә белән җәлеп итә? Бу диктантта мен катнашам, менә шушы федераль университетта 2нче ел. Былтыр булган менә Менделевскийдә эшләгәндә мин мәдәният бүлеге мөдире булдым, администрациядә эшләдем. 20 ел татар конгрессының җирдә бүлеген җитәкләгән идем. Именно менә конгресста чакырдылар да шуга мин һәр елны киләм. Ганисхан чакырам, бу елда мин сөенеп килдем. Нәрсә бирә? Беренчедән ул үзеңнең татар икәнеңне белүгә. Иде диктантларда без күптән яздык. Хәзер ынтылып беткән. Менә ничектер воодушевление татарча илһам алып китәсең. Һәм менә шушы акцияләрнең әһәмияте нәрсәдә? Алар менә татарларны берләштерәдер инде, әйме? Чөнки бит менә вафатыгыз ул бөтен илләрдә бит бездә генә түгел, бөтен төбәкләрдә языла. Татар халкыдагы тупланып, тагы да дус булып яши башлый. Бу милләт өчен аның әһәмияте нәрсәдә? Милләтебез алга барса, милләтебез бетмәсен. Милләтне тагы да татар телен җәлеп иттерергә, татар телен унытмаска балалардан, яшь бәләкәй балалардан кыйлармында, олы кешеләрдә килә. Шулай итеп, милләтебез югалмасын өчен, татар телебез югалмасын өчен бик әһәмиятле татарча диктантка сөйнеп киләбез. Мин Лилия Закирова, яшь язучы. Татарча диктант акциясендә беренче тапкыр катнашам. Соңгы тапкыр диктантны мәктәптә укыганда язган идем. Бүген янәдән мәктәп укучысында хис итәм үземне. Ничектер бер дулкынлану да бар. Мондый чаралар ешрак булсын иде. Аларның татар телен үстерүдә, саклап калуда роле зур дип уйлыйм. Институт директоры, профессор, филология фәннәре докторы Радиф Рифкатович Җамалетдинов исеменнән һәм менә ничә еллардан бирле инде бу диктант безнең югары мәктәп базасында Абдулла Тукай исемендәге Милли мәгариф һәм мәдәният исемендәге югары мәктәп базасында үткәрелә. Шушы югары мәктәпнең укучылары, студентлары һәм җитәкчелек исеменнән чын күңелдән сәламлыйм. Әлеге диктантны үткәрүнең төп максаты ул татар телен саклау, аны пропагандалау, үстерү. Һәм менә безнең югары мәктәпнең дә Абдулла Тукай исемендәге Милли мәгариф һәм мәдәният югары мәктәбенең дә төп миссиясе татар телебезне, әдәбиятыбызны саклау, пропагандалау, үстерү, аны фәнни яктан тикшерү һәм камил тел буларак киләчәк буыннарга тапшыру. Шушы юнәлештә фәнни эшләр эшләү һәм киләчәктә шушы эшне дәвам иттерерлек яшь белгечләр тәрбияләү. Шуңа күрә дә нәкъ менә безнең базада үтә һәм төп залы нәкъ менә безнең базада әлеге чараның. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, әлеге акциядә катнашучылар. Рамил Хәмитович әйтеп киткәнчә, быел безнең 9-нчы тапкыр татарча диктант акциясе уза. Һәм инде бик күп рәхмәтләрне әйтәсе килә безнең партнерларга. Инде Казан Федераль университетының филология һәм мәдәниятләр багланышар институты, ул безнең мәгариф министрлыгы, яшьләр министрлыгы, мәдәният министрлыгы һәм инде безнең Татарстан белән генә бу акция шикләнми. Бу төбәкләрдә, чит илләрдә без моны бөтен дөнья татар конгрессы белән бергә бөтен дөнья буенча мәйданчыклар уздырабыз. Һәм инде бүген киләсе 2 көн безнең Тынлы Татарстан
һәм инде Тыйгы планета каналларында эфир булачак сәнгать 11-дә башланып китә. Һәм инде күп кенә кешеләр үзем шулай ук диктант.татар сайтына кереп, диктантны онлайн язаган. Узак сөйләп тормыйм, кыскасы татар телен өйрәник, татар телендә языйк, һәм иң мөһиме татарча сөйләшик. Ялтырап яткан агым су буйлап, еракларга сузылып киткән куе урманлык, каралжың яшел ефәк чаршау төсле күперелеп, дулкынланып тора. Бызга уралып ята. Ялтыравыклы күксел бызга уралып ята. Получилось? Әлбәттә, бик шат. Сәйдә, рәхмәт. И туган